Ағымдағы елда урындағы инициативаларны яклау программасы кысаларында Йонны авыл советы авыл биләмәсенең халык инициативасы буенча Йонны төп мәктәбенең өлешле тәрәзәләре алыштырылды. Мәктәп яктырып, матурланып, нурланып китте. Шул уңайдан республика көне алдыннан мәктәптә бәйрәм чарасы оештырылды. Бу көнне йонныларның шатлыгын уртаклашырга муниципаль район хакимиятенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Рамил Хәеркинов белән Йонны авыл советы авыл биләмәсе башлыгы Айрат Шәйхәйдаров килде. Алар чыгыш ясап, иң изге теләкләрен юллады. Мәктәп директоры Фәридә Миңнеголованың чыгышы рәхмәт сүзләре белән сугарылды. Йонны авылында 1968 елда яңа мәктәп төзелгән. 50 ел дәверендә мәктәпкә капиталь ремонт булмаса да, анда күп кенә эшләр башкарылды. Күптән түгел без мәктәпнең түбәсен алыштырсак, быел беренче этажның һәм икенче этажның 14 тәрәзәсен пластикка алыштырдык. Мәктәпнең тәрәзәсен алыштыруда Деманиэль А җәмгыяте зур эш башкарды. Алар үз эшләренә нык түгел, яхшы итеп эшләп, bir атна içinde эшне башкарып киттеләр. 150 мең акчаны авылдашлар түгел җыеп вакытында бирделәр. Мәктәп коллективы муниципаль район хакимиятенә, Йонны авыл биләмәсенә, мәгариф идарәсенә һәм авылдашларга зур рәхмәтле. Аларның һәрберсенә дә сәламәтлек, бәхет, тазалык һәм уңышлар телибез. Инде укучылар рәхмәтләрен шигырьләр, җырлар, биюләр аша белдерде. Айгөл Малаянова, Ринат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясы.